Табигать артык кояш елмаюы белән назламаса да, галәмдә бары бер яз фасылы тантана итә. Ә менә үз гаиләләренең кояшлары булган, яраткан балаларын Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче милләттәшебез Шавалиева Ленара Ринат кызын бүген каршылаган матур туган көне белән ихластан әнисе Румия, әтисе Ринат, яраткан тормыш иптәше Радик, сөекле кызлары Сафина һәм Диана, сеңлесе Юлия тормыш иптәше Ринат белән котлыйлар. Тулган айдай сылы йөзле балабыз, кадерле кызыбыз, яраткан хатыным, сөекле әниебез, газиз апам, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап китергә. Гаиләдә кызларыбыз туу безне нык бәхетле итте, дип башлаганнар үз язмаларын Ленараның әти-әнисе. Ике балабыз да тәртипле, акыллы, бик тырыш булып үстеләр. Ләкин төп сүзебез бүген Ленарабыз турында барыр. Ул кичкенәдән үк барысында үз тырышлыгы белән булдырырга өйрәнде. Гомере буе алдына куйган максатларга ирешергә тырышты. Башлап, укып бетереп кулына диплом алды. Аннары үзенең яраткан тормыш иптәшен очратып, гаилә кордылар. Киявебез дә, әйтергә кирәк, бик тәүфыйклы. Бер эштән дә курыкмый торган. Хатыны өчен ышанычлы ир, балалары өчен чын әти була алды. Ә безгә килгәндә инде ул хөрмәт һәм мәрхәмәт белән генә карый торган, әти-әни дип аты торган улыбызга әверелде. Шөкер, гаиләләре бүгенгесе көндә күзләребез тимәсен бик матур. Алтындай балалары, күз нурларыбызда, яшәешебезгә ям өстәп безне әби-бабай дип атылар. Сөекле балабыз, Ленарабыз, бүгенге көндә теләгебез бер, саулыклы һәм бәхетле бул, ярат һәм сине дә яратсыннар. Кызыбызның туган көне, кай арада буй үскән, азмы күпме оныклар бар, шул кадәр гомер иткән. Таң каламын карап аңа, нык ошаган әткәңә, бирче Раббым улы бәхет минем сөйгән бәбкәмә. Дус туганнар хөрмәт итсен, якыннарың яратсын, синең матур күзләрең ул бары шатлык таратсын. Гомерләрең кояш сыман, бигрәкләр якты булсын. Туган көндә күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Яраткан хатыным, сөекле әнкәебез һәм апабыз. Без дә әти-әнинең котлауларын дәвам итеп үз чиратыбыздан гомеребездә бар булганыңа бик шатланабыз дип әйтәсебез килә. Син минем хатыным буларак бик бәхетле иттең, кадерлем. Рәхмәт сиңа, балаларымны бүләк иткәнең өчен. Гел дә үзеңнең мәхәббәтеңне, назыңны кызганмыйча мулдан биргәнең өчен. Яратам сине, алтыным, гашык шашып үзеңә. Рөхсәт ит карарга әле назлап кына йөзеңә. Котлы булсын бәйрәмнәрең, бәхетең мулдан булсын. Шатлыкларың көннәр саен бары тик артып торсын. Иң кадерле җан һәм кан кардәшем, яраткан апам, бер туган апа сеңел, ул гомере буе сердәшеңдә, олы таянышыңда бар дигән сүз. Мин бәхетле, миндә син бар. Кайчан гына мөрәҗәгать итмим, син мине тыңлап, аңлап, кирәкле киңәшләреңне бирәсең. Мин сине бик яратам, хөрмәт итәм, һәм үз тормышымда синнән үрнәк алып, матур яшәргә тырышам. Апам минем иң кадерле, иң якын җан кардәшем. Авыр чакта, шатлыкларда иң дә туры сердәшем. Котлы булсын туган көнең, без сине яратабыз. Бәйрәмеңдә бәхет белән тик шатлык таратабыз. Кабул ит бездән бүләкне, матур җырлар сайладык. Бәйрәмеңдә синнән башка читтә кала алмадык. Кадерле Ленара Ринатовна, без дә чын күңелдән матур теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Шундый рәхәт була
яшәрбез тагында. Иңнәрне иңгә куеп атлаганда, бер шатлыкны ике иткәндә, карашлардан аңлап яшәү кирәк, якты киләчәкне көткәндә. Яратканның янәшәмдә, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Яратканның янәшәмдә, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Мәхәббәт дип янган йөрәкләргә сабырлыкны бирсен бер Ходай. Бергә булуның кадерен белеп, тормыш юлын үтәрбез шулай.